Әлмәтті ұзнақайда қатты мамадышта бар. Бүгілме бұл шәһірлерден бір де қолышмай. Холығара балаларыны яқылау күні оңайынан шәһір үзегінде тантаналар әуіште түсілі ұтлар білен бейзерген музыкал фонтанны аштылар. Бұл қақта біраз соңырақ сөйлешірбіз, исәнмесіз. Сіз Исхар информацион программасын көресіз, студияда осы мұқадес ішілім. Бізні құру фактылар қызықсындырмай, біздің үшін әр мәселенің келіп шығу себебін ашу, оның шешілішін табу мүхим. Куптен күткен вакыйга. Везде есть, а у нас нету. А теперь у нас появилось очень даже красиво. Очень. Бүгілмә үзәгендә төсле музыкаль фонтан эшли башлады. Бүгілмә сулыгын ниләр көтә? Многофункциональная зона, где могут происходить какие-то различные мероприятия. Казан архитекторлары проектка үзгәрешләр кертте. Шома юлдан. Бүгілмә юлларына асфальт түшиләр. Жей ойлары житуге біз журналистлар ешкана шәһірінің қораусыз қолған фонтанлары турында сөз қозғатабыз. Нишлейсің бид? Жейге ісіде бұл темаға қағылмай мүмкін түгіл. Фонтан қожалықлары білен бейлі проблеманы бірнеше топқыр шәһір мэрі Ленар Закиров та көтеріп шықты. Әліге бұл мәселелеріні шешу юллары табылмаған. Әміне бүгілменің өзек мейданында түсілі музыкал фонтанны тұрғызу үшін барсы да ішленді. Мұндай арт объект біздің шәһірге бик керек еді. Қой сияғыбыз білен біз Әлмәт Ұзнақай мама Мамадыштан ким, олай ғана да түгіл, Бүгілмә фонтанына Татарстанның күн-як-күн-шығыш түбеклерində теңдеші әліге юк. Бірнеше минуттыңлық, һәм Бүгілмәнің үзек мейданы татар классикасы мұңына көмілді. Шәһәр үшін ғадәти хәл, тик бұ юлы салман һәм дәртлі күйлерге шәһәр үзегінде түзілген фонтан суы қушылды. Әліге оқиғаны бүгілмәлілер 3 йыл күтті. Ниһайәт, тарихи шәһәр үзегінде заманча арт объект барлыққа килде. Түсіне музыкаль фонтанны халықара балаларыны яқылау күнендә тантаналы рәвештә ачтылар. Везде есть, конечно, а у нас нету. Да. А теперь у нас появилось очень даже красиво. Очень. Красиво. Я надеюсь, что наш город будет еще больше улучшать. Но да, он нужен. Красиво очень. Понравился очень. Түсілі музыкаль фонтанны үзек мейданда тұрғызу идеясы юқтан барлыққа келмеген. Береде қолы күпләп ел ете, яқындағына ЗАГС идәресі орнашқан. Келешекте фонтан фотографияға түшу, үшрашу орыны белгілеу, матурлыққа сұқлану объектына әуреләшек. Түсілі музыкаль фонтан Ленин мейданын реконструкциялау планының икінші этабы. Бұл жауаплы вазифаны шәһәрнің бірнеше подряд ұйышмасына тапшырып қорайлар. Бары жауаплығы шикле Жилсервис жәмғияты бұл үшіне жеріне жеткіріп башқа. Признаю, что такого рода объекты мы не строили. При подписании контракта я немножко нервничал, потому что понимал, какая ответственность лежит на мне и на моем коллективе. Сроки тоже были короткие. С начала подписания контракта до сегодняшнего дня прошло чуть больше 3 месяцев, но оправданные. Бүгілмә түзішілері фонтан үшін ұрын әзірлей. Мұның үшін татар халқының 8 шатлы геометрик бизәген сайдылар. Өзектегі клумбылар шулында юк формада. Түсілі ұтлар білен бизәрген музыкал фонтанны күйлеу хәм үшілетіп жіберу үшін шіләбі үлкесі білгішлеріне юкләгенлер. Олар бұл үлкеде шоқты зур тәжірибе туплаған. Мы работаем по всей России и Казахстану, поэтому как бы у нас объектов очень много, от Крыма до Томска, то есть вся география закрыта. В помещении в техническом стоит компьютер, который управляет всеми и светом, и насосами, и акустикой. То есть абсолютно есть пункт управления, а дальше он уже распределяет, дает команды, кому каким быть. Татарстанның күн-як-күн-шығыш түбәкләрендә бүгілмә фонтанына теңдәше юк әлегә. Аның суы 15-18 метрға қадар көтәрелә. Төрле фигуралар ясый. Я абсолютно уверен, что этот объект станет одним из самых посещаемых мест как нашими горожанами, так и гостями нашего города. Благодаря поддержке президента Руслана Ильича Миниханова мы прирастаем вот такими культурными ценностями, и я абсолютно уверен, что это действительно украшает нашу городскую среду, это благотворно сказывается на благосостоянии горожан, на состоянии их души, на атмосфере проживания в нашем городе. Түшке сәғәт 12-дән кешке сәғәт 9-ға қадар фонтан ғадәти режимда эшләячәк. Қараңғы төшкәч ул ҡабат төс һәм музыка белән бизәләчәк.
Кемнер бу матурлыкны әле күрмәгән безнең тапшыруны карап бетергәч тә үзәк мәйданга ашыгыгыз. Ышандырып әйтәм, бик матур күренеш. Бөгелмә сулыгында матурлыйлар бит. Бу эшне Казанның яшь архитекторларына йөкләгәннәр. Алар бөгелмәләр фикерен тыңлап, объектка яңадан яңа үзгәрешләр керткәннәр. Бу юлы белгечләр шәһәребезнең рәссамнары һәм сынчылары белән очрашып, аларга проектны тәкъдим итте. Бүгелмә сулыгын төзекләндерү эше апрельдә үк башланып китте. Стройсервис җәмгыяте төзүчеләре биредә таушалган объектларны сүтте. Корыган агачларны кисте, күперне ныгытты. Тик бу башкараласы эшнең 1/3 өлеше генә. Казан архитекторлары төзегән проект буенча биредә шактый зур эшләр башкарасы бар әле. Нәкъ шул хакта сөйләшергә дип алар кабат безнең шәһәргә килде. Беренче очрашу 7 апрель көнне үткән иде. Бүгелмәләр фикерен тыңлаганнан соң яш архитекторлар проектка үзгәрешләр керткән һәм янә җирле рәссам сынчылар игътибарына тәкъдим итте. Сегодня подумаем на тему орнаментов, которые были бы специфичны только для города Бугульма, на тему наполнения музея на открытом небе, который мы планируем сделать напротив музея Гашика вдоль водоема. И вот эти элементы мы сейчас будем обсуждать. Төркемнәргә бүленеп эшкә керешкенче шәһәребезнең рәссамнары, сынчылары, музей хезмәткәрләре яш архитекторларны тыңлады. Алар Бөгелмә сулыгын тематик зоналарга бүләргә тәкъдим итә. Шуларның берсе балалар мәйданчыгы. Исемен дә уйлаганнар. Чудо-юдо рыба. Мы тематику конкретно этой площадки выбирали исходя из легенд Бугульмы, то есть ходит легенда, что в этом пруду, например, обитает такая чудо-юрда рыба, которую все боятся. Бүгелмәләр сүзенә нигезләнеп, архитекторлар шундый тагын берничә арт объект уйлап тапкан. Әйтик, мәсәлән, Шелән кошының скульптурасы. Семинарда катнашучыларның күбесе идеяны архитектур объект буларак кына кабул итте. Баксаң, Бүгелмә сулыгында бу кыш кайчандыр оя корган булган. Зона бывшей танцплощадки, которую мы хотим переделать под павильоны, лекторий. То есть это такая многофункциональная зона, где могут происходить какие-то различные мероприятия временные, ярмарки. Вот. Также рядом с лекторием есть, ну то есть она располагается в Малом пруду. Там мы хотим сделать такое искусственное болото, которое позволит очищать весь водоем в целом и позволит жителям наслаждаться чистым водоемом. Сулыкның төп объекты күпер. Бу турыда сүз кузгаткач семинарда сөйләшү тагын да җанланып китте. Тәҗрибәле рәссамнар, сынчылар, яшьләр тәкъдим иткән кайбер әйберләр белән килешмәде. Мәсәлән, күпер өстендә Бөгелмә сүзен язуга бөгелмәләр каршы иде. Алар авыр конструкцияны визуаль рәвештә җиңеләйтергә тәкъдим итте. Казан белгечләре уңай шартлар тудыруга өстенлек бирә. Мәсәлән, җәяүләр өчен юл киләчәктә күпер астыннан үтәчәк. Шул рәвешле алар сулыкны ике зонага бүлү проблемасын хәл итә. Шәһәребездә бер-бер артлы объектлар төзекләндерелә. Бу әлбәттә яхшы күренеш. Тик шөкер-шакырлы юллар руль артында утыручыларның бераз кәефен төшерә. Бөгелмәдә юллар начар дип әллә ни зарланырлык түгел. Күрше республика Башкортстанга яисә Самар якларына барып карагыз. Бөгелмә юлларын яхшы сүз белән искә алырсыз. Шыннан да соңгы елларда шәһәр юлларын төзекләндерүгә зур игътибар бирә башладылар. Юллар проблемасы Бөгелмәдә генә түгел, бөтен илдә актуаль. Хәлне уңай якка үзгәртү өчен безнең районда байтак эшләр башкарылды. Бу хакта саннар да сөйли. 2010 елда шәһәр юлларын тәртипкә китерү өчен 37 миллион сум акча сарыф ителде. 2011 елда 47 миллион, 2012-дә 54 миллион, 2013-дә 44 миллион сум. 2014 елда исә бу саннар кинәт өскә сикерде. 250 миллион сумга 282 мең квадрат метр шәһәр юллары төзекләндерелде. 2016 елда кризис үзен сиздерәчәк. Бөгелмә юлларын төзекләндерү өчен 100 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Җәй айының беренче шимбәсендә Бөгелмәдә Сабан туе гөрләп үтәчәк.
Сағат 9-да ауыл жерліклерінің туған юак деген утарлар, милли костюмнар ауыл хужалығы техникалары көргезмәләрі, сәудер әтләрі үшілі башлы. Сағат 10-да сабан туын ашу, ауыл хужалығы олдыңғыларын хүрмәтлі ұтантаналары. Сағат 11-де балалар мейданчығында уйыннар, күңілі ярышлар, зурлар мейданында халық талатнары концерты. Спорт программасында милли күреш, арым спорт, гер көтеру, оркан тартышу, бағанаға мену, милли шоян, бейгелер, волейбол ярышлары. 11 сағат 10 минутта ипподромда от шабышлары. Ярышлар тәмамланғаш, бейгелерді жегушілерге бүләклер тапшырыла. 11 сағат 30 минутта татар эстрадасының популяр жершілары Гүлнәс Султанова, Гүзел Әхмәтова, Ленар Сайфиев, Илнас Сафиуллин, Рамил Әғалимжанов, Әлинә Әхмәтшіна қотнашында концерт. Милли бәйрәме безгә рәхим итегез. 4 июнь көнне иртәнге 8 сәгат 30 минуттан башлап Сабан туе мәйданына кадәр автобуслар йөри башлый. Автостанция Сабан туе аланы һәм Сабан туе аланы автостанция маршрутларында билет бәясе 15 сум. Чыгарылышыбызны әнә шундый хәбәр белән тәмамлыйбыз. Без сезнең белән кабат 7 көннән соң очрашырбыз. Эфирга кичке сәгат 8-дә чыгабыз. Чыгарылышыбызны 2 көнне иртән сәгат 7-дә кабатлап күрсәтә. Объектив информацион программасын дүшәмбе һәм чәршәмбе көннәрендә карагыз. Һәр көн безгә яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Киләсе очрашуга кадәр сау булыгыз.